Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа Гасыр каналында Ком сәгате тактырының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган дин белгече, күп санлы китаплар авторы, Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев. Җәлил хәзрәт, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи баракатуh. Җәлил хәзрәт, менә безгә совет чорында дин ул опиум дип килделәр. Мәгълүм ки, опиум ул бик көчле наркотик бит инде. Аны инде медицинада авыртуларны басар өчен кулланалар. Бүгенге көндә без үзебезнең җәмгыятьне, үзебезнең дәүләтне, бездә дин иреге, бездә виждан иреге дип әйтәбез. Бүген дин безнең өчен ул ни дәрәҗәдә дару? Аузу биллахи минашшайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әфиен даругына түгел бит, менә наркотикның шул ягы бар, бер кирип киткән кешедән чыга алмый. Менә диндә бит кешене үзе җәлеп итеп, кеше дини юл тормыш белән яши башласа, аның тәмен аңласа, ул теге үзенең элекке тормышының чын мәгънәсезлек икәнен аңлап, ул үз өстендә эшләргә көч табып, ул әкрен генә алга таба бара, бер нәрсәгә карамыйча. Шундый шырак булды. Бездә бит әхлак дәресләре укытыла. Бер укытучыны дәрескә чакырдык та, Балташка йөри башлады, дәрес алырга, дәрес ала, бер вакыт урамда күргәч әйтә, Җәлил хәзрәт, дин ул әфиюн дип әйтәләр, безнең заманда дөрес икән, мин кирип киттем бит, чыгып булмый хәзер дип. Шуңа күрә, теге аның ул ягы дагы бар. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кешедә бер урын бар, ул урыны тәртиптә булса, аның бөтен гамәле тәртиптә ди, ул урыны тәртиптә булмаса, аннан бөтен гамәле начар, ул урынны күңел ди. Менә шушы күңелне тәртипкә салып, күңелебезне давалар өчен дин кирәк. Менә аңа бүтән дару юк. Хәзрәт, дару дип әйтәбез дә, даруның бит инде аның дозасы дибез, мигдары бар, күләме бар. Аның күләме җитешмәсә, ул шулай ук зыянга эшли. Инде без аны менә шул атеизм совет чорында аның җитешмәгәнен белдек, нинди зыян китергәнен белдек. Менә дозаны, мигдарны арттырып җибәрү булган чиракта ул нинди хилафлыкларга китергә мөмкин? Аның бит инде менә диннең дозасы дип әйткәндә, аны арттырып киметеп булмый бит инде. Ул Аллаһ Тәгалә Коръәндә билгеләгән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтеп калдырган намаз бит инде 5, ураза 1 ай, закат 40-тан бер, аның дозасы бит инде куелган, көйләнгән. Монда икенче як бар. Менә гөлгә суны бик күп сипсәң, гөл курый бит инде. Коръәндә аузу биллаһи минашшайтанир-раҗим, ла икраха фид-дин дигән әйбер бар, дингә көчләү юк дип. Кайбер кеше диндә көчләү юк ди, ул дингә көчләү юк. Менә балаларыбыз яшәрәк була әле безнең, әле балык булып җитмәгән. Менә без анда кием буенча, ул бит менә балык булмаган кешегә намаз тиеш түгел. Менә без инде анда арттырып җибәрсәк, менә бу вакытта балаларыбызда дингә карата тискәре күренеш уянырга мөмкин. Аннан инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сезнең хәерлегез дине диеп дөньясын калдырмас, дөньясы диеп динен калдырмас, һәм башкаларга авыр йөктә булмас диде. Менә тагын бер доза дигәндә, теге бөтенләй дөньяны ташлап бетерүдә дөрес түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән кайберәүләр әйтә, нәрсәгә эшләргә Алла Тәгалә бирә бит барсында дип. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, дияне башта тышаула, аннары Аллага тапшыр дигән. Димәк, без тырышып хезмәт итәргә, эшләргә, аннары Аллага тапшырырга тиеш. Эшләмичә, аның куелган әйбер бар. Менә Камар Азамда мәчеттә намаз укып көн-төн утырышаны шабыркабрак укып чыгарган, эшләгез дип. Бер мәчеттә көн-төн гыйбадат кылып утырышын күргәндә, Мәлике Машата дигәч, моның бер туганы бар, шул ашара китерәч, туганы моннан саваплырак икән дигән. Менә шуңа динебез теге дөньяны һәм ахиратны тигез күрергә өйрәтә. Хәзрәт, менә дин тыелган чорда барбер масса күләм халык дип әйтик инде, ул бит инде диннән бары читләштерелгән иде. Алар нәрсәгә ышанып яшәде ул чорда? Югыйсә бит инде тормыш барды, икътисад та үсте, завод фабрикаларны да төзедек, балалар туды, балаларны тәрбияләдек. Әгәр дә менә шушы система, совет системасы дип әйтик, сакланып калынган булса,
Бүгенге көндә менә диннең таралышы шул кадәр югарылыкка күтәрелгән булыр идеме? Мәсәлән, менә Кытайлар бит социалистик системаны саклап калдылар. Шуны кебек бездә дә сакланып калган булса. Монда инде бик җайлы гына, җиңел генә җавап биреп булмый. Менә яз гына киңрәккә китсәм инде вакыт күп китәр микән? Зыян юк. Менә бүген безнең кайбер зыялыларыбыз да, журналистларыбыз да язалар. Менә сугышта җиңеп чыгылган, халкыбыз җиңү ялаган, анда хатын-кызларыбыз ирсез килешенчә баланы аякка бастырган, аннан соң инде тырышып, менә сез әйткәнчә, җанын биреп, завод, фабрикаларда, колхозларда хезмәт куйган, менә экономикта, икътисадта үскән, бөтенесе әйбәт. Бүген караганда диндә бар, икътисадта хәтле үсми, теге мәчетләрдә эшләп торган шикелле. Бу ни сәбәптән дип. Менә уйлап карагыз, беренчесе, теге сугышта җиңеп чыккан безнең бабайлар, алар бит 5 вакыт намаз укучылар. Ул вакытта ирсез килеш, бер тиенсезгә эшләп, 5-6 баланы аякка бастырган безнең әбиләр, менә минем әбинең 6 бала белән калган, икесе үлгән, аштан икесе 4сен аякка бастырган. Алар бит инде намаз укучылар, аларга менә шушы Аллаһка булган мәхәббәтләре, иманнары, аларны шушы авырлыкларны җиңәргә мөмкинлек бирде. Әнә икътисадны үстерергә дип көн-төн завод, фабрикада эшләгән, менә безнең әти 4 тракторында эшләде, инде тракторчы, таңнан төнгә хәтле ударник исеме бирәбез, бирәләр, көн батыр булабыз дип. Алар ихластан эшләп бирделәр инде. Аларга бит ашау да бирмиләр, яшауны 1 зин сумка белән без илтәдерик. Ул вакытта итте юк, ничек эшләгәннәрдер инде, алар хәзер шок катып утыра. Но бит алар намаз укучыдан туган кешеләр. Алар чыгып киткәндә өйдә би бабай намаз укып калалар. Менә бүген инде без дин әһелләре дә менә, без дә, менә сез дә, җитәкчеләр дә, эшчеләр дә намаз укымаучыдан туган кешеләр. Шуңа тәртип юк. Әлбәттә, коммунизм төзүченең мораль кодексы дигән әйбер бөтен мәктәпләрдә, бөтен җирдә эленеп торган да бер нәрсә сүздә юк. Чөнки бөтенесе Коръәннән алынган, гомум кешелек кыйммәтләре бит инде. Әмма аның нигезе юк, динсезлек булгач. Сез әйтәсез, элекке совет системасы сакланган булса, ничек булыр иде? Ул бит нигезе булмагач саклана алмый. Нигезе булмагач бит саклана алмый. Менә Кытайны мисалга китердегез. Алар бит менә шушы социализмның иң ике зур кимчелеге бар. Берсе менә вак эшмәкәрләргә дип әйттем менә. Аларны куып бетерделәр, кулаклар дип. Эшли торган кеше катламда бетерделәр. Икенчесе динне. Кытай бит бүген менә бара ул. Әлбәттә, ул система буларак, менә ул система сакланган булса, шулда ук менә эшмәкәрләргә ирек бирелгән булса, Кытайдагы шикелле дингә ирек бирелгән булса, ул бүген дә яши алган булыр. Әмма ул безнең совет системасы тамыры булмагач, ул баштан ук бетүгә корылган инде. Кеше 3 өлештән тора. Аның тәне, аның акылы һәм күңеле. Тәнне без давалыйбыз, тукландырабыз, киендерәбез, тәрбиялибез, яны акылны шулай ук без белем алабыз, гыйлем истибез, тәрбиялибез. Һәм күңел дә нәкъ шуның кебек, сез әйтәсез, менә давалауга, чистарынуга мохтаҗ. Бездә бит әле күңелне давалый торган дип әйтик инде югары сәнгать мәсәлән, әдәбият, шигърият, театр. Алар күңелне чистарта алмыймы дин кадәр? Аның белән генә без чистарына алмыйбызмы? Әлбәттә, менә мин балаларга теге яхшы аңлашылсын өчен шулай дип аңлатам инде. Менә кеше 3 өлештән тора, тәне бар, тән нагасын өчен без эшләргә тиеш, физкультура белән шөгыльләнергә тиеш, гигиенаны сакларга тиеш. Шулай бит инде. Акыл бар. Без төрле фәннәр укып, чит телләр, менә бүген кайбер кешеләр әйтәләр, дини белем алсаң җитә, дөньяви белем нәрсәгә дип. Юк, без бит акыллы кешеләр. Без кешелек дөньясындагы бер халыктан да ким булырга тиеш түгел, интеллект ягыннан. Без яхшы технологияләрне өйрәнеп, төгәл фәннәрне өйрәнеп, үзебезнең балаларыбызны яхшы теге дөнья күләм бөтен теге белгечләр белән ярышырлык иттереп әзерләргә тиеш. Әмма бөек рус язучысы Чехов та әйткән бит, если подлеца приобщить к науке, то получится гениальный подлец дип.
Менә ашатып эшертеп, физкультураны әйтеп, мәктәптә укытып кына килеп чыкмый, чөнки җан бар, күңел бар. Әйттем бит менә бая, күңел пычрак булса, бөтен эше пычрак дип, күңелне чистартырга кирәк. Әлбәттә, күңел сәнгатьтә күңелне чистарта. Әлбәттә, менә сез әйткән әйберләр күңелне чистарта, әмма алар күңелне чистарта торган сәнгать булырга тиеш. Менә Алла та Коръән-и Кәримдә әтиянеңә уф дип әйтмәде. Аны менә әни килде спектаклендә шул ук мәсьәләне менә сәнгать икенче ягы белән күтәрә. Ә менә бүген ул теге ярым шәрә кешеләрнең кеше көлдерер өчен чыгып, нинди генә кыяфәткә кермичә, элек урамда әйтелдәргә ялган сүзләрне сәхнәдән халыкка сөйләп, балаларга күрсәтеп, беренчедән моны сәнгать дип була микән? Спортта акча өчен ареналарда канга батканчы сугышулар бар бүген теге. Аны спорт дип була микән? Ул менә күңелне чистарта дип була микән? Ул менә әдәби әсәрләр. Менә элек әдәби әсәрләрдә уңай герой бар. Менә бүген мин күп әсәрләрне уйлап карыйм. Анда уңай герой юк. Ул әсәр нәрсә өчен язылган? Ул бит әдәби әсәр, шигырьме ул? Ул хикәяме ул? Тәрбияви як. Ул тәрбияви яктан, ул я кемнедер бер шәхесне үрнәк итеп куеп, без шуннан үрнәк алырга, я кемнеңдер, анда бөтенесе берсен-берсе сөйли, берсен-берсе сүгә, бөтенесе начар сүзләр сөйли, әшәке сүзләр. Аннан сәхнәдә дә менә Хәлил аби Мәхмүтов бар, карагыз әле аны. Хәтерлисезме? Менә ул бит кыланып йөрмәдиме? Ул чыгар сәхнәгә нинди матур иттереп, матур гына тавыш белән. Бүген бит шыр-шыр кычкырып йөгерәләр, сәхнә буенча акыралар. Ул бит тормыш түгел бит, ул теге аумакайлыкмы, шамакайлыкмы теге. Анда ирләрнең сыер җилеме тагып теге сәхнәдә кеше көлдерәм дип торыш ул бит. Аның белән күңелне чистартып булмый. Аның белән гына теге арак эчеп шаңгырайып тора бит. Кешене оныттырып була күпмедер теге, дөньядан аерып торып була. Әмма тәрбияви әлбәттә музыкада, сәнгатьтә, алар спортта, әгәр алар тиешенчә булса, аның берсе бәдәнне тәрбияли, берсе күңелне тәрбия, аның шунда. Менә бүген теге яхшы классик әсәрләр була икән, кеше бит аңа бармый. Ана Туфан аби урынчы мактабысын инде. Туфан аби. Аның Әлдермештән әлмәндәре бар бит инде. Әлбәттә ул спектакль турында да төрле фикерләр бар. Анда теге Әлмәндәр бабайның да кичкенә малайга өйрәткән җыры бар бит. Без җырлыйбыз шырдыйны, шырдый белә бырдыйны, җырламас идек шырдыйны, тыңлаучысы шыртыйлы. Менә безнең бүген бөтен теге сәхнәдә уйнаган сәнгатьтәге язган китапларда шыртыйлылар өчен язылган, фикерләүчеләр өчен түгел, шыртыйлыларны көлдерер өчен, диваналар өчен теге диван. Туфан аби аны дөрес алдан күреп әйткән инде. Менә бүген әле мин шулай ук менә телевизорлардан да төрле шоулар бара бит инде. Нидә дә бара. Күбесе менә шул тилеләрне көлдерер өчен менә безнең бөтен халык шыртыйлы, фикерләп, күңелне төзәтә торган матур әсәрләр дә кирәк бит. Әлбәттә. Менә Раул Бухараев дигән инде мәрхүм безнең язучыбыз бар иде. Аның менә шул бер мәкаләсен укырга туры килде һәм бер фикеренә мин шулай игътибар иттем. Ул булай дип язган: тел ул кеше өчен иң беренче чиратта сөйләшергә түгел, дуга кылырга дип бирелгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Инде туган телдә дуга кылыр өчен дигән. Шактый шәхсән миңа бу уйландыра торган ничектер сүзләр кебек яңгырады. Шуннан соң уйга баттым. Ни өчен соң без дуганы үзебезнең телдә укымыйбыз дигән сорау туды. Бу автор дөрес әйткән инде ул. Дуга нәрсә дигән сүз ул? Дуга бит ул сорау дигән сүз. Тел бит иң беренче сорап ачыла. Бир дип. Дуга бит ул сорау. Башта бала бит инде бүтән кеше белми, әтиянидән сорый. Аннан әзгенә акылы камилләшкәч, әтияни күршеме, бүтән кешеме Аллаһ Тәгалә бирсә генә бир ала бит. Миңа берәү килеп, әйдә Җәлил хәзрәт машинамны тип чыгара, карга батып калды дисә, әгәр минем билем авырта икән, мин бит инде бик теләсәм дә аңа булыша алмыйм, шулай бит инде.
Без Аллаһ Тәгалә биргәнлегенә бирә алабыз. Ул дуга сорау дигән сүз. Сез бер мәсьәләдә дөрес әйтмәдегез. Бит дуга кылу без үз телебездә башкарабыз дуга кылуны. Коръан гарәп телендә укылырга тиеш. Коръан. Ансы Коръан укыл дуга кылу түгел. Чөнки без аны укырга тиеш. Ана тәфсир белән сәренә төшенә тиеш бул без белем алабыз. Намазда без сүрәләрне, менә шул Коръан сүрәләрен гарәпчә укырга тиеш. Намаздагы хәтта дугаларны да татарча укырга мөмкин. Без инде җиңел булгач теге аннан җайсыз була дип өйрәнгәндә гарәпчә өйрәнсәк, ул универсал була бөтен халык өчен. Без татарча укысак та кемгәдер русча, гарәпчә булганда, инде намаздан соң Коръан укыганнан соң дуга кылу да бит бернинди теге татарча дуга кылмаска дигән сүз юк. Мин шәкертләремә гарәпчә сез аңлап калмыйсыз, ялгыш бер сүзне әйтсәгез, менә лә сузып әйткәндә юк дигәнне белдерә. Кыска гына әйтеп әйткәндә әлбәттә дигәнне белдерә гарәпчә. Менә бер әйберне, менә бер ни бар теге дуга бар инде Коръанда бар ул дуга. Син безгә бездән алдагы кавемнәргә йөкләгән авырлыкларны йөкләмә. Әгәр шуларны сузмыйча кыска гына әйтсә, бездән алдагы кавемнәргә йөкләгән авырлыкларны безгә дә йөклә килеп чыга. Йөкләмә урынына. Мен әйтәм, менә татарча кылганда бит инде сез андый хатаны ясамыйсыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сораганда ихластан татарча теләкләрегезне матур иттереп сорагыз. Әмма Коръан ул теге бүген әйтәләр аны. Ул бит татарча дигән сүз, ул менә мәгънәсе бит ул аның. Менә берәү булай итерләңни, берәү булай итерләңни. Менә бүген Библияләрнең дә бит дөнья күләм әллә ничә төре бар теге. Аның теге 4сен инде канунлаштырып дөрескә туры килә дигәннәр. Менә Коръан без төп кагыйдә гарәп телендә булсын дигәч, аны беркемдә үз фикерен тыга алмый. Ничек язылган? Беренчел нин саклар өчен аның шушы телдә булуы кирәк. Бүгенге көндә республикада Казанда инде 10,000 кеше сыйдырышлы мәчет төзү турында сүзләр йөри. Әгәр дә ул төзелә калса дип әйтик инде, безнең Кол Шәриф мәчете төп мәчет статусын югалта булып чыга түгелме? Һәм бу 10,000 кешелек дип әйтик мәчетне төзү бүген ни дәрәҗәдә аңа ихтыяҗ бар? Сезнең фикерегезчә? Буңа ихтыяҗ бик зур. Ул бүген безнең иң авырткан җиребез, иң зур кимчелегебез. Менә мин Астана шәһәренә бардым. 3 еллык микән инде. Аннан нигә бардым? Дагыстанга бардым. Дагыстанда 6,000 кеше сыйышлы зур мәчет утыра. Ул бит әле теге донор республика түгел, безнең шикелле дотационный республика. Ул Чечнядагы мәчетләрне мин әйтмим дә инде. Без бүген Кыл уртада Россияны утырган диде, безнең шундый күп кеше сыйышлы, мәхәббәт, рәхәтләнеп бөтен халык җыелып гаит намаз укытырга мәчетебез юк. Кол Шәриф бит ул теге төп мәчетебез дигән статусы юк, аның ул Кремльдә аның ачыламаса аз музей статусында гына бит ул. Аның өчен мәчет статусы да юк. Бер ара бит анда азан әйттереп җомга укытмаска дигән әйбердә булды. Аллаһка шөкер, ансына рөхсәт булды инде. Шуңа күрә бу әйбердән безгә бу кирәк безгә. Бу безнең менә бүген бит инде чит илләр белән багланышлар арта, экономика булмасын, банк системасында булмасын, чит ил кешеләре килә. Безнең бит инде гаеттә шундарны апкырып намазда бастырырлык мәчетебез юк бит инде. Җәлил хәзрәт, менә шул ук вакытта минем теге танышларым арасында да, җомга вагызына йөрүчеләр арасында да шундый сүзләрне ишеткәнем бар. Халык бик аз йөри дигән теге мәчетләр ярым бу җомга көннәрендә. Менә бу 10,000 кешелек ярар мәчет булыр да, ул гаит намазы өчен, ураза бәйрәмнәрендә безгә җыелып менә күп халыкны шунда туплау өчен генә кирәк булып чыкмыймы? Ул аннар ярым буш халәтендә тормасмы ул? Менә әзгенә еракка китим әле. Быел менә Алла бирса 26 декабрь көнне
Балташ мәчетенең 25 еллыгын билгеләп үтәргә җыенабыз. Анда Балташ мәчетләренең үткәне һәм бүгенгесе дигән китап та әзер булса, Алла бирсә, аны да тәкъдир итү була инде. Менә мин 90-нчы елларда шул мәчеткә нигез салганда катнашырга туры килде. Анда көзгө пыскаклап яңгыр ява торган көн ие, бер изин чәеп куйдылар җиргә, мәчеткә нигез салырга җыелдык бит инде, дөнья хәтле халык. Бер 6-7 бабай чыкты намаз укырга дип, мин чыгып бастым. Миңа 33 яшь ул вакытта. Бөтен шаһит инде монда яшь кеше намазга чыккан дип. Без шушы бер 9 кешеме 2 рәкәгать тахиятул мәчет намаз укыдык. Шунда кеше бит инде мәчет ашарга дип, мәчеткә нигез ташы салырга дип җыелган кеше. Мин кеше арасында йөрим бит инде. Хәтерем ялгышмасын, бер 80% кеше шундагы. Ахметов безнең ул хатта первый секретарь. Менә шушы 9 карт үлеп беткәч йөрүче калмыймын да, бу мәчет нәрсәгә кирәк? Ул Ахметов район акчасын әрәм итә дип үзләре мәчет ашарга килгәннәр. Күпчелек халык шулай диеп торды. Менә ул Балташ мәчетенә бүген йөрүче бетәр дигәннәр, аңа инде 18-гә 24-ле 4 этажлы яңкырма төздек. Аннары яңадан Раиф мәчете ачылды. Аны зурайттык. Аннан соң больница янында 3 этажлы яңадан бер мәчет ачылды. Менә инде 4-нчесе ачылырга тора. Менә теге бу мәчеткә кем йөрер дигән, ясы булса сыер чыгы табыланың. Аннан куркырга кирәк түгел. Кашандыр менә 60 мәчет була Казанда дисәндә кем йөрер дигән булырлар. Менә шуңа күрә без алга барырга кирәк. Теге илләребез тыныч булса, тынычлык булсын, иң күп кирәк бер тынычлык. Тыныч булганда исламга каршы тора торган бернинди тәгълимат юк. Менә тыныч кына барабыз икән, хәвеф хәтәрсез. Исламга килүчеләр бетте дигән җирдән күп кеше барлыкка килде. Хәзер балалар, оныклар, ул бит инде Аллага шөкер, аны телиләрме, теләмиләрме, яраталармы, яратмыйлармы, безнең саннарыбыз бүген геометрик прогрессив үсә. Әлбәттә 60 мәчет бүген шыгырым тулмагандыр. Әмма алар тулачак, Алла бирсә, тынычлык булсын. Һәм менә без асылыбызны югалтмыйк. Бирсен Ходай. Хәзрәт, инде статистиканы без хәзер берникадәр ачыклап киттек. Монда Казанда күп мәчет барлыгында сез әйтеп киттегез. Республика масштабына күз салсак, безнең инде 1000 тирәсе мәчетебез чыга. Менә соңгы бер сезнең катнашында да киңәшмә булып узды. Менә бу кадрлар мәсьәләсендә авыл җирлекләрендә бигрәк тә менә мәчетләрне имамнар белән тәэмин итү. Бүген ялгышмасам, менә шул статистика буенча 1500 мәчетнең 60-ында имам хатип юк, инде 700-ндә дини белеме булмаган кешеләр имам вазифасын башкаралар. Менә бу кадрлар мәсьәләсе. Бер яктан караганда, Россия Ислам университетының ректоры Рафик Мөхәммәтшин әйтә, без укыткан кадрлар сан ягыннан, алар менә шушы мәчетләрне кадрлар белән тәэмин итәрлек, алар җитәрлек. Ни өчен бүген яшьләребез бик авылга кайтырга атлыгып тормый алай булгач? Нинди сәбәпләре бар аларның? Аны теге нәрсә дип әйтим инде. Бүген ул сорауны бик кызык кына куялар инде. Ни өчен авылга кайтырга атлыгып тормыйлар микән соң? Мин үзем таптырыйм инде. Сез менә гомер буе үзегез авылда яшәгән кеше. Ни өчен? Менә элек авылда газда юк инде, юлларда начар, шәһәргә кызыгадыр инде. Бүген бит инде менә безнең шәһәрдә яшәүче яшьтәшләр бар, авылда яшәүче яшьтәшләр дә бар минем. Авылда яшәүчеләрнең тормыш шартлары шәһәрнекеннән бик күп артык. Анда бит инде 3 бүлмәле квартирада турып, 60 квадрат метрлы квартирада торам дигәне дә авылдагы яшәүчеләрнең өенең яртысы хәтле генә бит инде. Газ кергән, су кергән, без ничә һәм шәһәргә куабыздыр инде. Авылда бит имамнар гына түгел, врачлар да җитми, укытучылар да җитми, бит врачлар да җитми, агрономнар да җитми, дәүләт субсидияләре бар, авыл хуҗалыгы белгечләренә хезмәт хакларына өстәмә түләү бар. Менә ул имамнарга бөтенләй түләү юк. Менә шул мәсьәләдә аны мин шуны сөйләгәч, социаль яклау юк. Хатын әйтә инде, бөтен җирдә акча сорыйсың дип. Акча сорау түгел, ул менә
ничек дип әйтим инде, обидно инде менә, нәрсә дип әйтим татарча, ничек була инде менә, үзем урысча белмәсәм дә менә кай вакыт менә обидно инде. Менә мәчет төзелгән, менә бүген иң без культуралы, безне тәрбияли торган дигән мәдәният учаклары бар, клублар бар, библиотекалар бар бит инде. Сез әйткән әнә теге күңелне чистарта торган урыннар сез әйткән инде. Давай менә шул теге сез әйткән күңелне чистарта торган урыннарны безнең мәчетләр шартына калдырабыз. Бинаны үзегез төзегез, үзегез ремонтлагыз, әнә концерт куеп тамагыгызны туйдырыгыз, безгә әйтәм, әрсәдә калсын да гаеп диләр. Самофинансирование үз финанслауга калдырсак, менә шушы күңел чистарта торган айда зданиялар ничәсе Татарстанда эшләячәк, ничәсендә заф булып калачак. Давай. Юк, чиста гына айда ничәсендә. Бер тиен акча түләми хөкүмәт. Ну, берсе дә калмаска мөмкин. Сез әйтәсез, нишләп 90 мәчеттә, 60 мәчеттә имам юк дип. Сез әйтергә тиеш, теге 1500 мәчетнең ничегә 1400 караганда имам бар шул шартларда. Безнең бит хәзер дәүләт нисен күңелләрне тәдиюм инде. Менә ул мәчеткә йөрүче, намаз укучы мөселманнар да бит шушы хөкүмәт, шушы безнең илнең җәмгыять кешеләре. Алар шушы җәмгыятьтә эшлиләр. Шушы илнең байлыгын тудыруда катнашалар һәм бөтен төрле налогларын түлиләр. Ни өчен аларның теге шушы дини ихтыяҗларын канәгатьләндерә торган мәчетләргә, анда эшләүче имамнарга бер нәрсә дә каралмаган менә. Бер нәрсә дә каралмаган. Дәүләт программасын булдырып буламы соң Җәлил хәзрәт бу мәсьәләдә? Дәүләт программасы. Аны бюджетка кертеп буламы? Менә мәсәлән Төркиядә алар ялгышмасам безнең дин әһелләре алар дәүләт дотациясендә утыраймы? Аларның социаль гарантиялары да бар, алар хезмәт хакы алалар. Менә шушы системаны дип әйтик, һич югы Татарстанда эшләп буламы? Теләгәндә нишләп булмаска тиеш. Менә мин инде 28 ел имам булып торам. 90-нчы елларда инде Ингушетия бөтен имамнарга хезмәт хакы куйды. Менә бит. 90-нчы елларда мин ул вакытта Габдулла хәзрәт мөфтие, мин бу мәсьәләне ул вакытта да күтәрдем. Габдулла хәзрәт әйтәгәр без хөкүмәттән акча алсак, без хөкүмәттән бәйле булабыз. Әйтерсең без хөкүмәттән акча алмаган кешеләр хөкүмәткә каршы эшли алабыз бүген. Әйтерсең ул безнең тә акча алмавыбыз безгә ниндидер ирек бирә. Менә акча түләп торып агрономнар зоотехниклар бит врачлар авылга кайтмый. Акча түләми торып имамнар нигә авылга кайтмый дигән сорау ул бөтенләй булырга тиеш түгел. Чечняда бөтен имам хезмәткә кала, бөтен дин әһеле хезмәткә кала. Бүген әлбәттә анда бюджетка кертеп буладыр димим мин. Әмма бит аның башка юллары бар. Менә Илшат Әминов чыгыш ясады бер көнне. Симдени сезнең тапшырып бит инде. Безнең каналда. Сезнең канал бит инде. Нәрсә дие? Бер футболчының ничә сум акча алганын бер сәгатькә шутлап күрсәтте. Аңа да бит бюджеттан бирмиләр. Безнең бөтен имамнарга шул 2 футболчы, 3 футболчыны кызыта, теге күп кирәк түгел. 1500 имамга бирер өчен, әнә шул Илшат Әминов әйткән сүз дөрес булса, 5-6 футболчының хезмәт хакы, әле ул бер командада ничә футболчы? 12 бар инде. Вратары белән 12-ме, 11-ме? Мин бик белеп бетермим инде. 11-12. Хоккеистлар, ну, әле запастагылары бар. Имамнарга гына түгел, пупларга да җитә бирергә менә шул 1-4-5-неке. Әгәр мин монда мине гаеп ялмыйм, мин теге Илшат Әминов әйткән сүзне генә әйтәм, ул телевизордан санап күрсәтте инде. Ул ди, футболист йоклап ятканда да аның бер сәгатенә акча тамады. Шуның хәтле акча тамады дип. Безнең йоклаганга бирмәсәләр дә теге эшләгәнгә һич. Бит менә карагыз, ул имам җәй көне иртәнге 2нче яртыда мәчетне ачып керергә тиеш. Шәһәр имамы иртәнге намазны укыган, укымаган маны беркем дә белми. Авылда бит инде ул имам иртәнге намазны укымаса, безнең имам иртәнге намазга да килмәгән диләр. Яшь кеше бигрәк тә укып кайткан кеше булса. Кич белән 11нче яртыда укый яшь түне. 5 тапкыр мәчетне ача. Теге акча түләгән теге клуб мөдиренә бүген шул акчасына 5 тапкыр көнгә клубны ачарга кушсак, шәдә ялыр икән. Менә шуңа күрә теге әлбәттә бүген безнең имамнарыбыз Аллага шөкер эшлиләр. Ул 700 имамның белеме юк дигән әйбер белән мин килешмим.
Махсус белеме, мондай бу статистика. Миндә Аның кесәсендә катыргысы юк. Катыргысы юктыр. Белеме түгел. Ул бит диплом бит ул белем дигән сүз түгел. Син кулмыйча 3 ел мәдрәсәдә яталсаң, я институтта син 4 ел гына кулмыйча укыясың, сиңа катырга биреп чыгаралар. Әмма синең дипломың бар, син һәм ул дипломны кешеләрнең үз белгече белән күпмесе эшли ала, күпмесе эшли алмый. Демәк, ул дипломны белгечтә эшли алмаган эшне менә колхоз совхозларда бар, елек 10 классны бетереп эшләгән экономистлар бар, зоотехниклар бар, менә данлыклы колхоз председательләре бар, Фәйзия абыйлар, менә Хастиевлар. Соңыннан инде алар теге заучный дип кагазлар алдылар, инде кирәк булгачыннан кайберәүләр. Әмма бит алар эшнәп бардылар. Ул теге 700 имам укыган кеше эшли алмаган эшне эшли икән, димәк аны белемсез дип булмый бит. Теге белемсез 700 имам бар дип. Менә шуның урынына Болгар академиясын бетергән җегетне кайтарып эшли алмыйлар. Дәүләт белән дин арасындагы шикләр бүген шул кадәр теге юк дәрәҗәсендә. Кайвакыт менә зур гына җитәкчеләребезнең бу безнең дәүләт җитәкчесеме әллә инде дини лидерме дип менә шулай уйлап та куясың кайвакытта. Ил җитәкчеләренең менә бу дини мәсьәләләрдә алгы планга чыгу ул нәрсә турында сөйли? Сез ничек кабул итәсез аны? Ул шунсыз булмый бит инде. Менә хәзер монда утны кыссаң нәрсә барлыкка килә? Тапшыру булмый. Юк. Нәрсә барлыкка килә? Караңгылык. Караңгылык барлыкка килә. Җылыны кыссаң нәрсә барлыкка килә? Салкын. Салкын барлыкка килә. Менә дин кимесе ахлаксызлык барлыкка килә. Яктылык кимесе караңгылык барлыкка килә, бушлык барлыкка килми. Җылы кимесе суык барлыкка килә. Дин кимесе ахлаксызлык барлыкка килә. Мин әйттем бит инде, менә бүген мәчетләр булса да, безнең бүгенге намаз укучылар, теге менә безнең әтиләр заманында Күгәби бабайлар бөтенесе намаз укучы бит инде. Аларның теге чагыштырмача халык арасындагы өлеше күп түгел. Менә аның без урысча әйткәндә удильный бисе була инде, татарча өлешен дибезме? Өлешен арттырсак, ул вакытта безнең ахлаклылык арта. Менә аны кайбер кеше әйтә инде, килешми, юк, бүген ахлаксызлык күп дип. Менә авылларда эшүне генә карагыз. Менә мин безнең якны әйтәм. Күкмара, Балташ, Арча, Саба элеккегә караганда бит инде бик күп мәртәбәләр кимеде шүшексезлек, тәртипсезлек. Дуңгыз бетте. Әле бит әз генә күтәрелде. Әле теге хөкүмәт программаларына кертеп безгә тегез генә спортсменнарга караган игътибарның миллионнан берен генә бүген игътибарда итмиләр дип булмый. Теге Аллага шөкер, теге инде нәзарәтләр безнең финанслары бар, әле заманында ул да юк, авылга гына килеп җитә алмыйлар. Теге авыл мужит кирәк түгелдер инде беркемгә дә. Ул да булыр киләчәктә. Менә ил җитәкчеләре шуны аңлый бит инде, менә бу баткаклыктан чыгарга кирәк. Диннән башка булмаганын бүген бөтен кеше дә аңлый инде. Чөнки дин дәүләтсез яши ала, дәүләт динсез яши алмый. Ике дәүләт бар динне инкар итә торган. Берсе Албания, берсе Сабитлар иле. Албания инкар итәләре, Сабитлар илендә теге ирек дигән кагазда гына свобода совести бар, виждан иреге бар инде. Булай рөхсәт юк ягъни. Шуңа күрә бу илләрнең ахыры нәрсә белән бетте. Җәлил хәзрәт, сез инде озак еллар дәвамында республиканың баш казый вазифасын башкарасыз һәм бу вазифага кирешкәндә инде ялышмасам узган ел кабаттан сайланды бит инде. Сез бу вазифага бары тик авылда яшәү шарты белән сез ялышмасам ризалык биргәнсез. Ни өчен авылда яшәү шарты белән? Беренчедән бу бит инде сез республика масштабында эш алып бара торган кеше, практик яктан караганда мен әйтәм, үзегезгә кыен түгелме авылдан йөрергә? Һәм моның ал сәбәпләре нәрсәдә? Моның берничә ал сәбәбе бар инде. Беренче ал сәбәбе ул, мин бит авылда тордым, төп нигездә мин. Без әтияне белән яшәдек. Бүген дә малай килен белән яшибез инде. Мин 2006 елны Госман хәзрәт мәҗбүри шушы казыйга куйды инде. Гапыл хабыз авырып киткәч, ул да әйтте инде, шушы Җәлилне куйсагыз дип,
Мин бит инде чит илләрдә лә кайларда укыган кеше түгел. Балалар ислам академиясендә бетермәгән, Риюнда бетермәгән. Теге 700 нинең берсенә мин дә керәмдер инде бәлки. Мин остазларда укыдым инде, шулай бит инде. Шуңа мин әйттем ярар Госман, ачуланды инде ул мин каршы килгәч, миңа ярдәм итәсең килмимени, эшем җиңел барсын дип әйтмисеңмени дип, Аллаһ шаһид. Әйттем ярар Госман, алайса мин риза булам, андый сүзең булгачыннан. Ул әйтте инде миңа, менә бер җирдә ниндидер конфликтны мәсьәлә килеп чыга икән, мин сине җибәрсәм тып-тыныч утырам дип, бүтән кешене җибәрсәм, син бит шушы мәсьәләләрне шиша аласың, килештерә аласың кешеләрне, миңа бик зур терәк буласың дип ярар. Мин әйттем, менә әйбәт укыган, яхшы кеше тапканчы мин риза булам. Әмма мин әйтәм, бер шарт белән авылда торам. Беренчедән мин әнине Казанга китә алмыйдыр идем. Үзем Казанга китсәм, әнинең бер үзен өйдә калдырып китәргә кирәк иде. Икенчедән, ул тормыш бит инде. Менә 700 кеше белемсез эшли дип. Мине дә әйтәләрдер инде, менә бу утыра инде монда. Бу салып, Гарәбстанда укымаган, төгәндә укымаган. Менә килеп чыга шундай бер кадр. Әйбәт, бер яктан килгән. Мин бит инде биргә тиеш динебез алга барсын өчен. Урынымны. Мин авылда бүген төп шикелле, мин авылдан түбән төшә алмыйм бит инде. Минем тылым нык. Аннары мин не авылда түгел, не Казанда түгел. Бүген кисә телефоннары бар. Кирәк кеше шалтырата, кирәк кешегә килә, кирәк кеше монда килә. Без матур гына әйтеп, структураны булдырдык, казыйлар җыелабыз, менә кичә Теләчедә ачык казыят утырышы булды. Эшлибез, менә быел инде без Третийский судьялар белән эшләргә чөнки менә киләләр безгә эшмәкәрләр. Без карар чыгарабыз, аны үтәмиләр. Без бүген менә суд белән уртак ни табып, Третийский суд дигән әйбер бар бит. Шулар белән менә без киләчәге быел менә без гаилә елы дип, гаиләләрне саклау буенча эшләдек. Гаилә саклау институты булдырдык һәрбер район, һәрбер казыятта, 9 казыятта да. Кешеләр килеп гаилә мәсьәләләрен анда уртага салып сөйләшә алалар инде. Аерылулар булганда безгә бит инде аерылганда кеше мөрәҗәгать итә күбрәк казыйларга. Аның казыят институты да шуның өчен булдырылды ул. Чөнки шәрия исламда хатын-кыз аерылырга теләсә, аның мәсьәләсен казый гына хәл итә ала. Менә минем чираттагы соравым шуңа барып тора иде, Җәлил хәзрәт. Менә инде киләсе елга без шушы Третийский судлар белән эшләп, үзебезнең карарларыбызга юридик көч вәкаләттә бирә алсак, менә мин бүген карар чыгартам. Минем бит судебный приставларым юк. Минем 9 казыем бар 1500 мәчеткә, бөтенлеге. Алар бит инде аны мәҗбүр итеп түләттерә алмый. Алар дигән намуссызлар бездә, без җыелабыз, ул мәсьәләне тикшерәбез, күп вакыт сарыф ителә. Һәм ул көлеп йөри бездән, үтәми ул аны. Хөкүмәт карар чыгара икән, анда я утырталар аны, я судебный приставка бирәләр теге. Без инде менә быел инде кем әйткәндәй, киләсе елга була инде. Шушы мәсьәләне дә хәл итеп булса, бик күп әйберләр җиңел булыр инде. Сез бит инде баш казый, ул шәригать хөкемдары дигән сүз бит инде. Икенче төрле әйткәндә. Иң күп мөрәҗәгать ителә торган сораулар, иң күп зур проблема тудыра торган бүгенге җәмгыятьтәге сораулар инде аңлашылганча менә шушы гаилә мөнәсәбәтләре һәм ир белән хатын арасында аерылышу мөнәсәбәтләренә кайтып кала, ялгышмасам. Кызганычка каршы һәм бу уңайдан бит республика президенты Рөстәм Миңнеханов та үзенең борчылуын белдергән иде. Ягъни бездә бигрәк тә яңа өйләнешкән яшь парлар арасында аерылышулар саны күп. Һәм бу процессны, аерылу процессын күпмедер дәрәҗәдә катлауландыру һәм озаграк итү, бәлки гаиләләр бер-берсен саклап калырлар дигән нияттән президентның тәкъдиме дә бар иде. Менә һәрбер гаилә ул үзенә күрә бер тарихтыр инде, аның һәрберсенең үзенең сәбәпләре бардыр. Гомумән алганда бу ширнең нигезендә нәрсә ята? Моңа диагноз куеп буламы? Мин үзем теге врач түгел бит инде. Безгә мин бүген кисә телефонны шалтыраса, дәрт итеп куянда, мәйтәм талак мәсьәләсе булмаса гына ярар иде инде. Чөнки менә кызганыч микән инде, о сөенеч микән, Калининградтан алып Владивостокка хәле бөтен кешедә минем телефон бар.
бүтән җирләрдә казыйлар юк бит. Мен әйтәм, Кайнар син элемтә. бит Свердловскидан, син бит мен әйтәм Кашканардан, син бит әйтәм Төмән өлкәсеннән, син бит Башкортстаннан, ник мен әйтәм, миңа шалтыратадан Башкортстаннан шалтыраткан бер кыз әйтә, хәзрәт, син җавап бирсәң, мин Татарстан гражданствосы басалам, временный булса да дие. Мәсәлән, шишәргә кирәк бит инде. Менә моның нигезендә, бу гаилә таркалуның нигезендә, менә без бүген балаларыбызны тормышка әзерләмибез. Без егегә әзерлибез. Балаларыбызны институтка керергә әзерлибез. Аннары алар институт бетергәч Казанда эшләмичеген акчалатырган урын эзлибез. Эшләмәсен генә. Эш юк диләр. Эш авылда да бар, шәһәрдә дә бар. Күпме читтән килгән халыклар, үзбәкләр, кыргызлар эшли бит. Безнең аны эшлисе килми, безгә теге Күп акчалы. Юк, эшләмич акчалатырган урын кирәк. Бәттә. Бер кагаз кирәк тәген. Эшләмич акчалатырган урын кирәк. Менә элек татарларда элек тә хәзер дә өйләнү дип сөйлиләр. Өйләнү ул өйле булу дигән сүз. Урысларда ул жениться, жениться ул хатынна булу дигән сүз. Татарлар бүген урысларда да күп татарларда да кияүгә чыгу дип сөйлиләр. Элек тормышка чыгу дип сөйлиләр. Димәк, синең балаңмы, кызыңмы гаилә кора икән, димәк, ир баланың уяп барлык сәләте булырга тиеш. Хатын кызның тормыш барлык сәләте булырга тиеш. Без моңа әзерлибезме балаларыбызны? Без моңа бөтенләй битараф, без моны бөтенләй әзерләмибез. Безнең бер генә кайгы бар. Еге бирсен, әйтерсең бөтенләй без егабислар бүген. Егабислар булып беттек бугай инде. Бала егесен бирсә бетте. Без мәсәлә безнең бөтен мәсәлә хәл ителә шуның белән. Бу бит инде дөрестүр. Тормышка әзерләмибез, эшкә өйрәтмибез. Һәм бая әйткән әйбер килеп чыга. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булмаган кеше хатын иргә уңайлык тудыруны, иргә хезмәт итүне түбәнчелек дип саный. Үзенең үзенә җайлырак, күбрәк, рәхәтрәк дигән әйберне ирем өчен курбан әрәм итәм дип саный. Ирдә хатынга уңайлык тудыруны үзенә түбәнчелек саный. Өйләнешәләр дә ир әйтә, хәтта мөселман гаиләләрендә ир әйтә, хәдис белән тәминит әйтәләр. Син аны тиеш, моны тиеш. Хатын да әйтә, син миңа аны тиеш, моны тиеш. Ул нишләргә тиеш? Ансы беркемдә дә. Менә ир хатынга уңай булсын дип тырышса, хатын иргә уңай булсын дип тырышса, ул йорттан бәхет кушы бер кашанда чыгып китми. Бүген без менә балаларыбызны, ир балаларны син хатыныңны хөрмәт итеп, ул үскән йорттагы шартны тудырырга тиеш, ир булгач дип беркем дә өйрәтми. Һәм хатын кызга син иргә хезмәт итеп җәннәткә керә аласың дип беркем дә өйрәтми. Менә бу динсезлегебезнең шулай ук бер шире, бер мисалы ислам илләрендә аралашу, аерылышу юк бит. Беркем дә өйрәтми дигәндә, бу очракта димәк, өйрәтүчеләр исемлегендә кемнәр булыр? Иң беренче чиратта. Әтияне. Тормышка әзерләмибез без балаларыбызны. Үзебезнең эгоизмны гына кайгыртып яшибез. Шунда эгоист балаларда үстерәбез, берне я икене иде. Менә сезнең дини дәресләрегездә, вагызларыгызда да балаларны тәрбияләүдә ике фактор, ике төп мөһим әйбер искә алына. Беренчесе дин һәм икенчесе хезмәт. Һәм сезнең тагын бер әйткән сүзе истә калды. Бүген без балаларны ничек тәрбияләргә дә белмибез, ахырысы формасындарак, ягъни алар без теләгәнчә тәртипле дә түгел, шул ук вакытта без аларны ырыша да алмыйбыз. Ул бүген безнең тәрбия системасы ничектер көймәсе кымга терәлде булып чыгамы әллә хәзер? Кымга терәлмәде, ул бит шәригатьтә язылган, теге менә әйттем бит инде. Күңеле чиста кеше тәртипле була инде. Аннан преступник та чыкмый. Күңел чиста кеше. Менә харам әйбер күңелне карайта, фарызларны үтәү күңелне чистарта. Бүген бит без балаларыбызга бармы мәктәпләрнең бөтенсендә дә хәләл ризык ашарга мөмкинлек. Зачем хәләл дип кычкыралар Казанда дагы теге. Әтияне кайберсе кайгышыга күпмедер артык түлисе була дип. Бала хәләл ризык ашарга тиеш. Кичкенәдән фарызларын ул кирип китсәң зур тим инде. Безнең дин мәсьәләсендә бу хәл ителгән, аның механизмы бирелгән, монда сәпит уйлап чыгарасы юк. Әмма менә бүген мәктәпләрдә
Укытучыларның хәлләре бик мөшкел. Әгәр шулай булса, без киләчәктә имамнар таба алмаган шикелле, укытучылар да таба алмаячакбыз. Укытучыларны ничек кенә түбәнсетмиләр, ничек кенә мыскыл итмиләр, телевизорда нәрсә генә әйтеп кычкырмыйлар, күрсәтмиләр. Аларга балаларны эшләтергә дә ярамый икән, балаларга кычкырырга да ярамый икән. Бүген бала хукукы дигән әйбер, ул бер ширгә әйләнде инде. Бу бит баланың әтияне алдында да, остаз алдында да, ватан алдында да, туган теле алдында да бурычы да бар. Бүген гел бала хукукы дип сөйлиләр. Укытучы бит баланың остазның хакы күпме, баланың остаз алдында күпме бурычы бар. Аны берәр әйткән кеше бармы? Бүген укытучыларыбыз тәрбия мәсьәләсендә шул хәтле кыен хәлдә калдылар. Мин жәллим аларны. Бик авыр анда эшләргә бүген балалар белән. Бик читен. Шуңа күрә, әнә мен әйтәм инде, бу закон чыгарып утыручылар мәгариф өлкәсендә Снежный Королева дигән әкият бар бит әле. Анда разбойникларның атаманшысы бар, хатын-кыз. Ул нәрсә ди? Дети надо баловать, только тогда из них получится настоящие разбойники ди. Менә безнең бүген бөтен система, өстән бирелгән бөтен система шул өчен юлбасарлар тәрбияләр өчен бирелгән шикелле. Анда еге кирәк тә бүтән бер нәрсә кирәк түгел. Бүтәне бала, гел бала хукукы, бала хукукы, бала хукукы. Абит баланың без хукукын аңлаткан шең беренче бурычын аңлатырга тиеш. Әтияне алдында бурычы, укытучы алдында бурычы, туган җир алдында бурычы, туган нигез алдында бурычы, туган ил алдында бурычы, туган тел алдында бурычы. Хәзрәт, менә сезнең үз балаларыгызга яратып әйтә торган сүзегез булган. Сез бездән яхшырак булырга тиеш, сезгә хәрәм кермәгән. Безнең буынга, сезнең буынга, димәк, безгә хәрәм кергән булып чыга бит инде. Безгә нинди хәрәм керде? Безгә Без аны беләбезме? Менә без яшь вакытта мин үзем арак эчмәдем инде. Армиядә дә кулым белән үрелеп доңгыз ите капмадым. Әмма бит инде безнең заманда егетләр нинди ит бар, нинди колбаса бар, нәрсә бар, беркем дә аралап тормады бит инде. Ишү табыннары да бар иде. Аның харам бәлки без кичкенә вакытта безгә хәзергедән әзрәк кергәндер ул. Теге бүген бит инде ассортимент бик көчле. Әмма менә мин безнең балаларны гына әйтмим, мин үземнең балаларны әйтмим, менә шәкертләремне әйтәм, сез бездән яхшырак булырга тиеш. Менә минем намазсыз укыган гомерем шактый, намазсыз узган. Безнең өйдә доңгыз кермәде, бик кертмәде, без доңгыз ашамадык. Мин инде арак эчмәдем, чөнки аракка нәфрәтем бик көчле безнең гаиләдә. Аңа нәфрәт тудырырга, күрергә Аллаһ та дәресне әйбәт бирде. Аллаһка шөкер, арак эчмәдем, әмма намаз укымаган гомер бар. Менә бүген безнең менә Рамил хәзрәт, Илшат хәзрәт бар, минем улым бар, ике улым бар, кызым бар, авылда хәйран яшьләр бар. Буларның бит калган намазлары юк. Алар кичкенәдән намаз укып, ураза тотып үстеләр. Аларның менә мин фикерләүләрендә тыңлыйм, үзара сөйләшүләрендә тыңлыйм. Алар безгә караганда бик күпкә чистарак, матуррак фикерлиләр. Амин, шулай булсын. Тагын бер сезнең биографиядан бер әйткән фразагызга игътибар итәсем килә. Сезгә 50 яшьләр тирәсендә сездән сораган булганнар, киләчәккә планнарыгыз ничек дип. Инде бу яшьтә киләчәккә акрын гына барып, ешрак артка борылып карый торган вакыт дигәнсез. Артка борылып карау ул сезнең өчен нәрсә дигән сүз? Менә бу тормыш бит инде ул Аллаһ Тәгаләнең дәресе. Менә кем 50 ел дәрес алган, кем 40 ел, кем 60 ел. Без бит инде артка борылып карамасак, дөрес нәтиҗә ясый алмыйбыз. Менә без кайсы ташка абындык, без аны белергә тиеш бит. Кемне рәнҗеттек, аның бәхиллеген алырга кирәк. Гомер үткән сайын хаталар да күбрәк бит инде. Һәм без шушыны карый белсәк, без үзебезнең балаларыбызны без абынган ташкаларда абынмасын дип эшли алабыз. Һәм балалар безгә караганда моның хәтлегенә яхшырак булса, менә шулай җәмгыять алга бара. Прогресс булсын өчен, гармония булсын өчен балалар безгә караганда
әмма балалар безгә караганда яхшырак булсын өчен, менә безнең заманлы кешеләрне дин тотарга мөмкинлек булмады. Бүген бит ул механизмны балаларыбызга кулланырга бөтен мөмкинлек бар. Бүген күпме генә президентны да сүгеп була, хөкүмәтне дә тәнкыйтьләп була, җитәкчеләрне дә тәнкыйтьләп була, әмма син гаилә башлыгы икәнсең. Син үз өеңдә татар телен дәүләт теле дип игълан итәргә, ислам динен дәүләт дине дип игълан итәргә бүген бер нинди киртә юк, беркем комаша аламый. Беркемне тапшырып күрсәттеләр, Төркияне күрсәттеләр. Анда мәктәптә татарча сүз әйтсәләр, штраф куелган булган татар балаларына. Бүген бит мәктәптә татарча сүз әйткән өчен, урамда татарча сүз әйткән өчен штраф юк бит. Анда 10 сәгать кирсеннәр ана телен мәҗбүри класста. Бездә инглиз теле укыдык, инде аңа карап инглизчә сөйләшә алмадык. Теге мәктәптә 4 ел укыдым, минем укытучы качканчы укыдым. 2 ел берсе укытты, 2 ел берсе аннары качканчы укытучы таба алмады. 4 ел укып калдым мин аны. 2 елында 5нче класс китабын укыдык, 2 елында 6нчы класс китабын. Әгәр гаиләдә сөйләшеп татар телен biz балаларыбызга, biz синең тел алында да бурычың бар, син шушы телне саклаучы булырга тиеш дип сеңдерә алмыйбыз икән. Бер нинди дәүләт программасы да безгә булышмый. Аны аңларга кирәк. Җәлил хәзрәт, эчтәлекле әңгәмәгез өчен сезгә чыннан да бик зур рәхмәт. Сезнең әйткән җылы, шәфкатьле сүзләрегез безнең тамашачыларның күңелләренә май булып яткандыр. Сезгә исәнлек, саулык телибез һәм үзебезнең җәмгыятебезгә матур тынычлыкта яшәргә язсын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә игътибарыгыз өчен, безне чакырган өчен, шулай аралашып яшәргә язсын. Инде караучыларга да менә хәерле еллар, хәерле гомерләр насыйп итсен. Балаларыбызның кайгы хәсрәтен күрмичә, әти-әниләребезнең дугасын алырлык итеп, вафатларына дугасы булып, калган гомерләребезне Аллаһ риза булырлык итеп үткәргә насыйп кылса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.